Биредә җыелган интернациональ төркем халыклар дуслыгының йөзе. Мәскәүдә Акбузат кантри фольк төркеме үзенең үзенчәлеге белән халык мәхәббәтен яулады. Үзенчәлеге шунда ки, группа репертуарында популяр татар көйләре, танылган җырлар, Туган авыл, Миләүшә, Эзләдем бәгърем сине һәм башкалар. Акбузатның үзләре иҗат иткән җырлары да бихисап. Егетләрне төрле проектларда катнашырга чакыралар. Ул хакта киләсе видео язмада сөйләрбез. Халкыбызның яраткан җырлары яңгырый, мондагы ихласлык күңелләрне дулкынландыра, кушылып җырлыйсы килә. Шунсы гаҗәп, Акбузат төркеменә төрле милләт халкы йөри, аларны сәнгатькә булган мәхәббәт берләштерә, ә иҗатка төрле юллар аша килгәннәр. Безнең фолк төркеме Акбузат оешканына 4 ел. Коллектив татар, башкорт җырларын башкара һәм рус шигырьләрен сүзләренә минем язган җырларын башкарабыз. Коллектив интернациональный. Без бик дус һәм тату яшибез. Төркем бу елларда үзен күрсәтергә өлгергән инде. Мәскәүнең урам музыкантлары проектында катнашканнар. Роман Котнаш гаиләдән Мәскәү татар мәдәни үзәгендә татар телен өйрәнергә булган. Идел музыкаль коллективына килгәч, юлының дөрестлегенә инанган. В детстве у моей бабушки был патефон, и там были татарские пластинки с записями Фариды Кудашевой, Альфии Авзаловой. И я это слушал, мне очень нравилось, и как бы с детства как бы это засело в меня. И когда я услышал эти звуки, гармонии, мне захотелось играть. Так я оказался в ансамбле. Акбузат фольклор төркеме 2017 елның октябрендә барлыкка килә. Беренче чыгышлары ел сайын үткәрелә торган халыкара яшьләр халык иҗаты конкурсы фестивалендә була. Аларында беренче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булалар. Музыка своеобразная, красивая, поэтому я в нее вникаю еще даже пока что. Не вошел совсем. Работаю вот с материалом, новые песни появляются. Музыкантлар Яшә Чишмә традицион халык мәдәнияте фестивале, Көнчыгыш кояшы халыкара милли мәдәният фестивалендә, шулай ук ел сайын уздырыла торган Мәскәү сабан туйларында катнашалар. Милли уен коралларында уйнау аларның үзенчәлекләре. Җырладылар, мотор җырлар, татарча да, урысча да җырладылар, потом башкортныкын бер, по-моему, җырладылар. Мин бөтенесен белгәннәрне повторять иттем. Мен үзем дә бик җырларга яратам. Минем голосом yok, мин дә җырлар идем, чтобы кечлек ансамбльне поддержать итәргә. А так бик ошады. Ләйсән Асадырдинова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү.